бүгін шынтай жауаплы күн. Барысы да план бойынша ғана ұсыныйды. Так. Башлықлар. Алдым. Мен қадыр нәрсеге? Әз болғанша көп болсын. Қайырлырақ бұр. Ярар. Маңа плюс. Торт. Міне, ең тәмілісін алдым. Қоян бірәсің әлі қойып қорадым келгенде? Жоқ, енді, пішік шопар шылай дейді. Ярар, маңа да плюс қоябыз. Қазір ең мұхимі қалды. Шәм. Ұныттым, ғафу етегіз. Күні бой құлда ерткайындым, шығырылынан ұнытып жібердім. Ләкин, менің шәмнен яқшырақ, зотлырақ, әйбетрек әйбір бар. Көрсетейін ме? Нәрсе? Мен. Динар, білдім шылай боласың, барысын да білдім, шәмлерін өзім алып келдім. Міне. Так, шәмлер плюс. Неге сен шудай ұсал бүгін ол? Әлі ұсал түгілелі ол. Әйдегіз талашмайғы сен қар. Біздің бет шындай матур, көркем күн, Шаянтовының туған күні. Аңа 5 еш, бірінші юбилей. Біздің бүгін бек көп шешесі бар. Достар білен де оралашасы бар, туған күні өткересі бар, торт ашысы бар, видеозмалар да қорысы бар. Шуңа көре едегіз дейдік. Торт енді болайымы шындай? Тортқа шығын сендер Шәмлі кім сүндірі? Ой, әміне біз ұлама да қаршы. Нешегенде кім сөндіре? Әлбетте біз. Міне, ойлап қараза. Шаян ТВ ашылғаннан берлі ең бірінші барған тапшыларының бірісі неңде деп ойлайсыз? Ешлер тұталашы, біз кімдер? Ешлер тұталашы, ол барышлары. Демек, бізге әлігі бейрем тортын өріп сөндірерге құқық бар. Қызлар, менде шындай яқшы бір идея бар. Бесілі кетелі. Әйдегіз, біз қазір әр біріміз біздің яратқан каналға ихластан бірішер тілек тілейбіз. Бүгін бет туған күн, қамал тілек шындық шынға шашақ. Бек дұрыс. Әйдегіз тізіліп торттың ұқшап. Эфирда ештер тоқталышы, юбилей шағылышы, қызық болашақ. Кеттік! Елзейді сенен баштайбыз. Сен Шаян ТВ-ға нәрсе тілер едің? Білмейм дейінді. Міне Шаян ТВ-ның барысы да бар кібіт. Аны бүтін Татарстан қарай. Аңа міне 5 еш болуға қарамастан, ол ен тарихта өз сіздің қалдырды. Мен 5 ешті әлі оқида білмеген ен дұрысырағы. Мұны сіз қарағызы Шаян ТВ-ға 5 ешкіне емі? Ол нендей тұрышы, ялсыз, түнсіз, тәулік бойына түш қауышларсыз ма? Ол бет татар балалары үшін бір тоқтаусыз тұрыша. Аны балаларына түгіл, зорларды яртып қарай. Хам татарларына түгіл, башқа милетлерді? Білдім. Мен Шаян ТВ-ға алайса ішкі гармония тілер едім. Бұнда шырақта отпыз тілерге керек. Бұл енді Динар, сен аңламайсың. Міне бір қарашқа емі Шаян ТВ, ол шынымды гіл көтеріңкі кейфте, шындай матур. Дұрыстырығы канал артында бек көп тұрыш һәм қызмет қала. Шуңа көре менің ішкі қалеттің, яғни телевизор экрандарында ғана түгіл, каналның ішінде де рахат болуын тілер едім. Білесіз бе, достар, сіз біздің ішіміздің бір яңына көресіз. Ол да болса матур сурет, интервью, яқшы сипатлы кадрлар. Оны бұлдырыр үшін біз көп күш қоябыз. Ол да болса сәхна артында. Роша айтмышлы за кадрын біздің барлық қызықлы мезгілдер қала. Ол да болса нешіктір. Міне мәзілі. Біз сөзлеріні ятламайбыз, һәм білмейбіз. Шуңа күрә біз сіздің білен бүгін шушы сәхна арты білен яқындандырақ конышачақбыз. Шуңа күрә біздің ойылмағыз, һәм біз башларыз. Селен фестивалінің 5-ші сезоны гүрлеп бара десек те була. Хәзіргі моментта репетиция бара. Қызлар, егітлер шығышларға әзірләне. Әлбәттә инде ең қызығы ул сәхнә арты. Шуңа күрә хәзер без сезнең белән тиз генә аның белән танышып китәчәкбез. Репетиция бара. Мин эшләмме? Менә монда шундый шибәр малай утыра. Сәлам. Куркасыңмы? Дөресен әйт әле.
Дулкынланасыңбы? Ушундай матур кийингенсиң эми, ушундай шулпылар, алкалар, мен образыңны сиңа ким уйлап тапты? Әни һәм Риздапа. Менә кил, шундай шибәр егет. Сәлам, исемең ничек? Марат. Исемең дә матур, костюмең дә матур. Ничек хәлләр? Әйбәт. Шундай матур костюм. Аба. Нинди стразалар. Каян алдың? Кем ясатты? Поделись секретом. Әни? Ясадыгыз үзегез. Сами сделали. Нет. Аха, менә бит яхшы. Придумала. Аха, образыңны әниң уйлап тапты, димәк, яхшы. Матур малай янына барып, утыр ялыйм әле. Сәлам. Сәбсез. Ничек хәлләрең? Әйбәт үзегезнең. Минеке дә әйбәт. Син бүген нинди эшләр башкарачаксың? Сөйләп кит әле безгә. Мин бүген эхсез матур кызлар җырын Башкарачаксың. Яхшы. Менә басабыз, ха интервью алабыз. Әйдәгез Наиләдән сорыйк әле. Наилә, сәлам. Привет. Ничек хәлләрең? Ничек нинди? Фотога төшергәме? Да, бераз шундый суета дигәнрәк әйбер. Наилә апагыз бик җитди һәм занятой кеше ул. Ничек сиңа быелгы сәйләнсез? Әле инде сораулар итмәгез, мин бөтенсен дә яратам. Сиңа уңышлатып калабыз. Курыкма. Түгел инде балаларыма. Балаларыңа уңыш. Накыралым. Син шундый матур малай, шибәр, име матур костюм кигәнсең, име. Менә шулай матур кызлар да бар. Үзеңә бер кызны инде приметилымы? Юк. Ничек? Мин белмим. Карамадым. Мин монда выступаторга килдем. Аха, менә бит. Бер малай Елмаюлар шундый менә. Ух, инде менә монда шулай матур кызлар да бар. Берсен приметить иттеңме инде үзеңә? Юк инде, ничек инде? Син сам по себе. Уен көлкедән тыш телеэкраннар артында борчылулар, хәтта күз яшьләре дә кала. Әйдә, син тынычлан, аннары безгә башкарасың, ярам? Давай. Әйдәгез, икенче Әзгә тынычлансын инде, да, нитмәгез. бер шылда әзрәк. Яшьләр тукталышы тапшыруында да эфирдан чыгып калган кызыклы мизгелләр шактый күп. Алар үз Сезгә монда бер массаж кирәк. Яшьләр тукталышы тул җавап. Нур балалар театр студия. Фу инде. Почему театр? Менә без тагын бер инсталляциягә да килеп җиттек. Беләсезме, тагын бер яхшы яңалык әйтеп китәм сезгә. Мия халса бик әйбәт булды быймы? Афәрин, Равил. Мә шулай булгалыйны. Без сезнең белән бүген Яшь парлар өйләнешеп 1 ел Арызны әзерлегез. Хәзер протокол Белән дуслар, бүген без Казан театр училищесы. Яшьләр җавапны күптән белә. Чөнки безнең белән бу Инде сәлкәш әйдәм. Фурбулар сәлкәш. клублар белән бәйле. Елдә клублар катнашачак. Төндәге театры барлык да үешләрен дә. Әми сүзләрне онытмыйм һәр вакытта. Чөнки мин Руслан Алшулпан. Бүген исә без төймә тапшыруның төшерү процессында, съемкаларында дигәнрәк име. Төймә тапшыруында ул да булса ул җырлы шундый тапшыру. Әйе, менә шундый кнопочкалар бар. Аңа басасың да, оппа, күрдегезме, кызыл янды. Димәк, мин җавап бирәм. Менә монда безнең 1, 2 камера, 3, 4, 5-нчесе менә монда эленеп тора име. Һәм 6-нчы камера минем менә монда. Мин сезгә төшерәм. Шундыйрак безнең локация киттек, карыйк ничегрәк анда әзерләнәләр. Әлбәттә, барлык съемкалар безнең бизәнү бүлмәсеннән башлана. Менә мәсәлән, безнең бүгенге героинябыз. Ул да булса, яшьләр тукталышының алыштыргысыз хәбәрчесе Гөлназ Гатина. Гөлназ, хәерле көн. Хәерле көннәр. Сезнең эмоцияларыгызны
biraz biləsiniz kилəydi. Siz birinci tапqır qatnaşasınızmı tüymə tapşırığında? Birinci topqır яңа тәҗрибә дигәндә менә бит. катнашмаган тапшырулар арасында тимәк калып барадыр. Иң яратып катнаша торган тапшыруым яшьләр туташ. Юк, әйдә, шын-шынлап сөйләшик инде. Без монда картинка күрсәтмибез, без монда шын реальный тормышны күрсәтәбез, әйме? Син ничә сәгать алдан килдең, менә үзеңне шулай матурайып, бизәнеп куяр өчен. Дөресен әйткәндә, бер 40 минут алдан килдем. Менә шушы АСБ4 дигән бүлмә артында иң кызыгы, ул да булса безнең барлык тапшырулар нәкъ менә шушында яздырылып. Хәерле көннәр. Таныш булыгыз, бу минем яраткан соведущим. Минем шулай минем белән алып бара торган кеше, ул да булса Динар Хуҗин, сезнең экраннарда. Һәм ул бүген режиссерның ярдәмчесе дисәк тә була. Динар, бераз сөйләп кит әле, син гомумән хәзер нәрсә белән шөгыльләнәсең? Обау, бу мин монда мин. Ягә карап утырам. Бүтән футажларны әзерлим, бүтән биремнәрне, менә безнең телевизорга чыккан әйберләр, шуларны мин әзерләп торам. Менә бу дуслар, менә бу, менә күрсәтәле, менә монда каралы ни хәтле камера, ни хәтле, әнә безнең монда операторлар сөйләшеп утыра. Монда безнең иң төп урын, ул да булса режиссер урындыгы дип әйтик без аны. Монда карасаң төрле төстәге төймәләр бар, әйме? Менә шушында баса-баса безнең режиссер үз эшен башкара. Кеше күп, монда эш күп. Мин үземдә әле аңлап бетерә алмыйм, монда төгәл нәрсәләр бар, әйме? Әмма ләкин миндә монда бик кызык утырырга, мәшә торып утырасың карап. Ой. Пожалуйста, прошу на ваш трон, әйе. Сен, сіз біраз сөйләп китегез әле. Бүгінгі тапшыруға сіз әзірме? Нинди настрой? Біз әзір, сіз әзірме? Біз де әзір. Біздің настрой боевой. Аллаға шүкір, бүтін заданияларын Динар көрсетіп отырмаса қазір. Мен де біраз қарап алдым. Катнашучыларға біздің барысы да әзір. Яхшы ойын, көңілі кәйіп күтіп қалабыз. Бүлмәдән әлегә чыгып торабыз. Монда кешеләр әзерләнсеннәр, эшләсеннәр. Без аларга комач алмыйчакбыз. Без киттек алга. Менә Шулпан, синең Шаян ТВ каналына иң зур теләгең нинди? Күп балалар. Каналда болай да балалар күп. Шаян ТВ балалар катнашында, балалар өчен, балалар каналы. Динар, бүген ул балалар бар, эртәгә алар үсеп тә җитә. Менә бит, Илзия, рәхмәт итәрсең, мине аңлыйсың. Бу төндә балалар бик күп, ләкин алар үскәч, аларның балалары, ул балаларның балалары, ул балаларның балалары, анар ул балаларның балалары. Шуба, булды, тынычлан. Біз сине аңладык. Менә үзең тамашачылар үскәннән үсә, алышынганнан алышына, һәм дә шулай ук Шаян ТВ каналының командасы да үскәннән үсә, алышына. Командасы дигәннән, дуслар, шунда яңалык бит. Яшьләр тулышында яңарыш көтелә, шуңа күрә без яшь алып баручы егетләр эзлибез. Әгәр дә сиңа 17 яшьтән 20 яшькә кадәр икән, һәм син татар телен камил дәрәҗәдә беләсең икән, без сине үзебезне яшьләр тоташы гаиләсенә көтәбез. Шартлар бик гади, үзебезнең турында видео визит кечереп, безнең ВКонтакте төркемендә җибәрергә генә кирәк булачак. Без сине көтәбез. Әйе. Туктагыз әле. Biz bit балалардан сөйләшәйдек. Балалар дигәнне. Алар бит шундый ихлас, чиста күңелле, гынасыз, шаян. Пути. Bizim балалар да шундый. Әйе, шундый балалар безнең каналда һәр заман ташып торсын иде. Сәлам, егетләр һәм кызлар. Инде сез белгәнчә, безнең яраткан телеканалыбызның 5 яшьлек юбилее. Ә безнең каналда кемнәр беренче урында тора? Әлбәттә, алып баручылар. Яшь алып баручылар белән мин дә сөйләштем. Ә нәрсә килеп чыкканын хәзер сез үзегез күрерсез. Син Шаян ТВ турында каян белдең? Иң беренче Biz Султан белән бер конкурста катнашкан идек. Мен садикта булганда, анда бер татар теле укытучы бар иде. Ул мине белгәч, ул күрде минем талантымны, мен шигырьләр сөйли торган, җырлый торган. Вот, без аның белән бара башладык конкурсларга. Авырсырау булды. Татар теле бездә күрделәр. Һәм алар безне беренче 2-3 съемкага карага алдылар. Кашын беренче тапкыр Шаян ТВга бардым. Пробный булды безнән. Имешләр мине көттеләр. Аннары мин белдем Шаян ТВ канал бар икән дип. Аннары миңа бирделәр шандаларны.
Отдельный тапшыру ясадылар. Сенің үшін. Әйе. Мен не помню анысын. Шаян бақшашылар. Һәм шулай инде, получается, 3 ел алып барашам балалар. О, сенің тәжірибе зор екен. Нәрселерді өстересіз ме? Әйе, үстерәбіз, сөйләшәбез үсемлекләр турында. Күптен болған енді дұрысын айтканда. Вақыт бара, ұнтыла, керекмеген мәғлімат дегенде. Помидор үстердік, қияр. Аушап қарадың сен сенлерін? Yok. Yok, нешлеп? Білмеймін, алар қазір некдір yok. Бар ма сенің өзіңнің дер яратқан редакторың, кім сізге міне сөздерін айтып тұрушы кішілеріне? Кім білен рахат сеға кішілерге? Шолпан апай. Шолпан апай яратасың ма? Зухра апа. Зухра апай яратасың? Һәр кешенең үзенең плюслары, минуслары бар. Гүзәл апа. Әйе. Гүзәл апа или Мәликә апа. Шолпан апа сізді сүритіп күн еті арышама? Yok. Ашмай? Yok. Гүл мақтап қана тұрайын дейін. Ашқалай? Әйе. Әзгін ашқалай деймі. Әнесі үшін ұша ұятламасаң ұшаны? Әйе. Ұятламасаң ұша. Ну, шулай да Шолпан апаны яратабыз бе? Әйе. Нені қызықлы хәлер болған бар түшкен уақытта? Қызықлы хәлләр кемдер нәрсәне перепутать итсә генә. Мәсәлән, сүзләрне мени? Әйе. Қызықлы хәлләр. Юк. Юк? Мә штатный режимдә гына эшлисез. Әйе. Ну, бер тапкыр мин Диләрә белән төшкән идем. Без пингвиннар турында сөйләшәйдек. Ул вакытта мин пингвинны дөрес әйтми идем. Белмим. Ашан балаларда фотоға қарағаш, мен айтам пингвин. Һәм Диләрә әйтә, юк инде пингвин де. Қара, сенің бар ма өзіңнің бір яратқан операторың кім сөзін төшірә камералар артында? Юк ма? Юк. Ну, мен білем. Ну, исемін ұмыттым. Оператор? Юк, мен аларның исемлерін білмеймін. Ну, сондай. Қызықлы инде ул сондай. Рүстәм абый. Менә бу абыйсын беләсеңме? Юк, шешин жетісті. Ок. Менә минем бар яраткан оператор. Һәр съемка төрлечә киенә. Үзеңә әйтмешли алайды бейтергә ярамайды. Син төшергән юк? Ну ладно. Сереж, ты вообще не снимаешь эту передачу? Тебя не узнаю. Ну, күбрәк никтер тыйла, что ул свитерлар кия шундай. Киемнәрне каян аласыз? Шкафтан. Гардероб бик зур. Гардероб бар. Токанда әни белән әти киеме. Мен свитерларны бердә яратмыйм. Шкафта шундый күп синең киемнәр? Минем 2 шкаф. Белмим, алар миңа кай вакыт килешми кебек тоела. Но әни белән әти әйтә, килешә. Һәр свитерлар модада, свитер сиңа бик килешә. Миңа килешми кебек тоела. Менә киемнәрне без алабыз инде шул. Менә мин дә яратам, кышыталар алар. Әйе, анда бар. Уңайсыз теге киеп йөргән. Ул шалварында? Минем үземнең шкафым бар. Анда мен төрле киемнәр бар. Но анда прям бик күп юк инде. Ну бар. Әле минем сезгә бер әйтәсем бар. Минем бер тапкыр бер диалог булган иде. Анда biz kartı şantığının yasıydı. Balkırdı, bir ubim deyip şayardım. Yanda var idi benim sözlerim. Namında yaşlar tuktalaşın çöreler cep. Biz hazır indi tapşırıda düşüreriz. Biz hazır yaşlar tuktalaşına düşüreriz. Biz şunday yaşlar indi. Ben başta oylagan idim. Şayantov yanında şunday tuktalış var mı eken? Мында бит башка тукталыш, мында парк янында тукталыш бит. Каямында тагын тукталыш, мен белмейдем. Аннары мен білдім, что мында шундай программа төшерәләр икән дип. Әйе. Менә хәзер безнең дә булды инде яшьләр тукталышындаймы? ВВК нависать, ВВК. Менә бусынан җитте. Ой, билем диеп, сызланып ятмай. Безне каралган кешеләргә гомумән сәлам җибәреп була. Кемгә сәлам җибәрер идең син? Мин
өзімнің апама жіберілдім. Алмас Лейлә, сәлем. Bizlar bilan gil aralashamiz. Muncha aytayım endi. Sekretar kibik bo'laydi. Salam apay. Gulazar xotinim, sizga ming zo'r rahmat. Matur opa salam, men seni bek yaratam. Men senga bu kameradan, bu studiyadan senga bek zo'r rahmat ham salam jiberaman. Шаян балалардан шаян сорауларга жауаплар алдык. Хәзер инде шушы мезгилдә Яраткан телеканалыбызны туган көне юбилее белән котлыйсы гына кала. Яраткан телеканалыбыз Шаян ТВ сиңа тагында зур үрләр, яңа үсешләр, кызыклы тапшырулар һәм шәп алып барышлар теләп калабыз. Тапшырубыз алга таба дәвам итә. Бездән яшьләр туталышыннан аерылмагыз. Сәлем достар, без бүген мультфильмнар фабрикасында Шаян ТВ тавышландыру студиясендә. Без карый торган мультфильмнар геройлары тавышлары ничек барлыкка килә икән. Шаян ТВ каналында 20дән артык оригиналь, тоны белеп, белем бирү һәм үстерү программалары, уеннар, шоулар һәм кызыклы викториналар тәкъдим ителә. Тапшырулар шелтәрендә дубляжланган контент аерым урын алып тора. 5 ел эчендә 357 мультфильм, сериал, программа, документаль фильм тавышландырылды. Гомумән алганда тәрҗемә итү, тавышландыру ул җиңел процесс түгел. Үзең беләсең, үзең күрәсең, ничек безнең менә артистлар тавышландыра, ничек алар тәрҗемә итәләр. Бу чыннан да бик авыр процесс, әмма шул ук вакытта бик кызыклы процесс. Илназ агай, сез кайсы проектларда катнашасыз һәм нинди геройларны тавышландырасыз? Хәзерге вакытта мин Брат Абышештар ашханәсе мультфильмының 3нче сезонында катнашам. Аны тавышландырам, тәрҗемә итәм. Шулай ук табигатькә сәяхәт мультфильмын тавышландырам. Менә хәзер тиздән алып чыкса безнең каналда чыгачак Тоботлар галәм детективлары дип аталган бик кызыклы гына мультипликацион сериал һәм шунда да тавышландырачакмын. Берәр геройның репликасын әйтә аласызмы? Искә төшереп. Мәсәлән, Брат абыйның тавышы белән тавышландырсак, мәсәлән. Ярый дуслар, әйдәгез эшкә керешик. Менә тоталдыгыз инде сез. Хәзер мин сезгә мәктәп сорауларын бирәм. Мәктәп программасыннан һәм сез Брат тавышы белән шул сорауларга җавап бирергә тиеш буласыз. Сез ризамы? Әйдә эшләп карыйк. Әгәр дә сез үзегезнең тавышыгыз белән җавап бирәсез икән, җиңеләсез. Димәк, башлыйбыз. Татар алфавитында ничә хәреф бар? Җәмгысымы? Әйе. 39. Дөрес җавап. 5-кә 5 ничә? 5-кә 5-не кушумы тапкырлаумы? Тапкырлау. 25. Ә кушу? 10. Хәзер Кояш системасындагы планеталарны санап чыгыгыз. Искә төшкән сайын әйдә киттек. Марс, Венера, Юпитер, Сатурн, Җир, Уран, там берсе калды бит, Меркурий. Нептунны онытыгыз. Уеннар кичкә, хәзер исә эшләргә кирәк. Камалып килегез дә, очракны күмегез. Лунтикта, мәсәлән, мин Лунтикны һәм нәни кортны тавышландырам. Әлбәттә, Лунтикның тавышына ошатырга тырышам, ләкин бик ошап бетми дип уйлыйм. Тавышландырганда иң мөһиме аның геройның характерын бирү. Тавышландыру процессына килгәндә, мультфильмга карап, әгәр ул 13 минутлык мультфильм икән, ярты сәгать була инде минем тавышландыру. Мин анда үзем генә түгел бит әле, башка актерлар да бар. Әгәр мәсәлән Лунтик сыман 5 минутлык мультик икән, анда җиңелрәк, тизрәк була инде, 10-15 минут. Серияләрнең гомуми саны 13 меңгә якын. Бу балалар өчен ана телебездә 3000 сәгатьтән артык яхшы, сыйфатлы материал дигән сүз. Менә дуслар, ел буе бу көнне көткән идек, ул узды да китте.
Телисіз мен сізге бір яхшы жаңалық айтам. Әйе. Бір елдан соң тағын туған кім болашақ? Олай қызық түгел инде. Бір елдан соң Шаян ТВ үсе. Берде бір шылмас. Ул яш істемей бар, тек тәжірибе генә істи. Шаян ТВның күңеле һәр вакытта да балалар күңеле кебек булачак. Маңа инде үзегезнең инанасыгыз килсә, Шаян ТВ белән булыгыз.